Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Davam итәбез узган җомгада сөйләшкәнек ашу тоту буенча. Аның дәвамы бар шул турында. Иншалла. Котылу юллары инде бүгенге көндә булачак. Ничек шушы ашудан котылу юлларын без өйрәнербез иншалла. Инде шушы ашу тумыштан ук килә торган сыйфат. Аллаһ Тәгалә безгә шушы сыйфатны тумыштан ук биргән. Без һәрбер кешедә ул ашу бар. Бездә генә түгел, хайваннарда да бар ул ашу. Мәсәлән, псидә ашу бар, эттә ашулары бар. Беләбез, кортларда ашулары бар. Шулай ук кешегә дә Аллаһ Тәгалә шундый сыйфат биргән, кешедә дә бар андый ашу сыйфаты. Андый сыйфат Аллаһ Тәгаләдә дә бар, Аллаһ Тәгаләдә дә ашулана икән, анда да андый сыйфат бар икән. Әмма мусульман сәбәпләрен бетереп яки басып аннан котыла дигән инде. Ягъни ашудан котыла. Ашуның сәбәпләре бик күп. Мәсәлән, тәкәбберлек. Кеше тәкәбберлек сәбәпле ашуланырга мөмкин. Ягъни тәкәббер кем ул? Үзен инде үстән күрә башка кешеләрне инде. Башка кешеләрдән караганда үзен үстенрәк куя. Башкалардан көлү ул сәбәп булып тора торышты, ул ашу чыга икән шуннан. Мыскыл итү кешеләрне, уен көлкенең күплеге, бәхәсләшүе дигән, артып байлыкка һәм югары урынга омтылу. Шушы сәбәпләре булып тора ашу чыгуның инде. Ашудан котылуның күп төрле юллары бар дигән инде. Үзенең нәфесеңне басынкылып, сабырлык белән инде. Ягъни үзеңнең нәфесеңне басып, сабырлык белән инде итәргә кирәк, эш итәргә кирәк. Эшләрдә, сүзләрдә һәм фикерләрдә сак булу дигән инде. Буларның барысында мисалы Аллаһ Тәгаләнең ишесе саллаллаһу алейхи ва саллям тора. Менә безгә Аллаһ Тәгалә бирде мисал. Аллаһ Тәгалә безгә бирде үрнәк, ул була Мухаммад пәйгамбер алейхи саллату ва саллям. Бүген көндә әлбәттә Мухаммад пәйгамбер саллаллаһу вафат. Әмма аның инде гыйлеме калды, үзеннән соң гыйлем калдырды. Аны сахабалар булды. Сахабалар аны инде карап тордылар, ятлап бардылар. Андары шушы китапка андары күчерделәр. Мухаммад пәйгамбер саллаллаһу кайсы гамәлдә ничек кылды. Менә пәйгамбер саллаллаһу мисалы. Зейн бин Сагине дигән бер андары соңына сахаба була. Бу элек кафир була. Мухаммад пәйгамбер саллаллаһу Зейн бин Сагинәдән алган булган бурычка акчамы, малмы нәрсәдә алган булган инде. Шушы Зейн бин Сагинә дигән кеше килгән бурычны таләп итәргә Мухаммад пәйгамбер саллаллаһу. Әле вакыты үтмәгән, ул аны таләп итәргә килгән тикшерергә, сынарга. Шундан да бу пәйгамбер микән, юк микән дип инде. Каты рәвештә моны таләп итә башлаган. Ашу уна бирелеп, каты итеп, Мухаммад пәйгамбер саллаллаһу шушы бурычны таләп итә башлаган. Мухаммад пәйгамбер саллаллаһу ничек иткән? Елмайган. Бурычын кайтарга кушкан. Янында басып торган бер сахаба булган, Умар бин Хаттаб. Ул бик каты кызучан кеше булган инде. Шушы Умар бин Хаттаб Зейн бин Сагине ашуланды каты иттереп. Мухаммад пәйгамбер саллаллаһу Умарга шелтәләде Умар бин Хаттабны. Әйтте шундый сүзләр. Без башкага күбрәк мохтаҗ идек дигән. Умар, синең миңа бурычын тиешенчә түләргә боеруңа, аңа тиешенчә әҗәт түләүне таләп итүеңә дип. Һәм өстәмә ише тагын акчаны, малны өстәп бирде шушы кешегә. Шушы кеше аннан соң шушы Мухаммад пәйгамбер саллаллаһу холкын күреп, ислам динен кабул итә. Һәм шушы сәбәпле тамуктан котыла икән. Карас Мухаммад пәйгамбер саллаллаһу холкы нинди булган? Әгәр дә безгә шушы бурычны таләп итәргә килсәләр, шушы ашу белән, без дә аңар ашу белән кайтарыр идек. Но Мухаммад пәйгамбер саллаллаһу алай итмәде. Аллаһ Тәгалә безгә үрнәк итеп куйды Мухаммад пәйгамбер саллаллаһу. Без аннан үрнәк алырга тиеш. Ул аңар елмайды да әйтте, бурычын бирегез дип. Еще өстәмә дә бирде. Как моральный ущерб кебек. Чөнки Умар бин Хаттаб аны ашуланды. Шуннан соң менә бу
Зейд бин Сағины ислам дины кабул итә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху холкын күреп. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Вал кадиминал гайза вал афина ганин нас валлаһу юхиббул мухсинин." Али-Имран сүрәсендә 134-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кайсылары ди, ал-кадиминал гайза, ашуларын тоталар ди. Вал афина ганин нас, кешеләрен гафу итәләр ди. Валлаһу юхиббул мухсинин, Аллаһ Тәгалә изгелек кылучыларны ярата ди." Али-Имран сүрәсе 134-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә Куръан-ы Кәримдә. Ягъни Аллаһ Тәгалә кемне ярата? Ашу тоткан кешене ярата, һәм кешеләрне гафу иткән кешене ярата икән. Аллаһ Тәгалә кешене яратса, шушы кеше бәхетле була. Бәхетләрнең бәхетлесе була. Менә Аллаһ Тәгалә кайчан ярата башлыйбыз? Кайчан без үзебезнең ачуын тотабыз? Кайчан без кешеләрне гафу итәбез? Ул вакытта Аллаһ Тәгалә безне яратачак иншаллах. Хадис килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисе килә. Мен кәзама гайдан ва ху ястатигу ан юнаффизаху дагаху Аллаху яумал киямати ала руусил халаиқи хатта юхаййираху фи айил хури ша'a. Бу хадисне Ахмад Абу Дауд китерә, бу хадисне Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Кемдә кем бу дөньяда ди ашуын тотып калды ди. Ягъни ашу килде аның, но ашуын тотып калды ди. Кыямат көнендә ди, шушы кешегә Аллаһ Тәгалә ихтияр бирәчәк. Любой хур кызны сайлап алырга. Менә бу безгә кәбе руш әйтмешне мотивация була. Ашуын тотып калырга. Хур кызлар нәрсә ул? Уҗмактагы булган бик матур кызлар. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисләрендә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәрдә ди җәннәттәге ди хур кызны ди җир йөзенә төшерсәң ди, үзенең матурлыгы белән аны шуһатлы нур чыга, үзенең нуры белән ди кояш нурын каплаячак ди. Кояшны күрмәячәсең, шушы хатын кызын күрәсең ди, хур кызны инде. Әгәрдә шушы хур кызның төкереге бер тамчы гына төшсә ди дөньяга, бөтен тузы сулар ди татлы суга әйләнәчәк ди. Шундый Аллаһ Тәгалә җимакта матур кызларны әзерләп куйды. Асратва, безнең хатыннар алайса анда нишләячәк? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәрдә сезнең хатыннарыгыз ди җимакка керсәләр ди, җәннәткә керсәләр. Алар шушы хур кызга караганда ди 70,000 мәртәбә матурак булачаклар ди. Менә әгәрдә без телибез икән Аллаһ Тәгалә безгә хур кызны бирүен кыямәт көндә ашу килгән вакытта үзебезнең ашу тотып калырга кирәк икән. Андары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадистә әйтә: "Ва мин джурхатин ахаббу илейя мин джурхатин гайзин якзимуха габду ва ма казамаха габду лиллахи илля малаа Аллаху джауфаху иманан." Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә, шушы хадис инде иң яраткан нәрсәсе ди Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, минем ди. Кайчан кеше үзенең ачуын тота ди. И Аллаһ Тәгалә шушы кешенең ди иманы белән тутыра ди иштәлеген ди. Ягъни иман нурын белән тутыра икән. Әгәр кеше ачуланасы килә икән, ул ачуын тотып кала, Аллаһ та шушы кешенең иштәлеген иман белән тутыра икән. Икенче риваятта килә: "Малауху Аллаху амнан ва иманан." Икенче риваятта килә: Аллаһ Тәгалә шушы кешенең ди тынычлык белән тутырачак ди, иминлек белән тутырачак ди аның иштәлеген ди. Кеше ачуын тота икән, ул кеше тыныч булачак. Ул иминлектә булачак. Һәм иман белән тутырачак ди Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Шулай бер вакыт Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху барында ике кеше талаша башлаган. Берсенең йөзе кызарып чыккан. Ягъни кеше талашканда бит инде йөзе кызара. Моны күргәч Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйткән: "Инни ла а'рифу калиматан лау قالها لذهب عنك الذي يجد. A'udhu billahi mineşşeytanirracim." Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem әйтте, "Мин шундый сүзләр беләм ди, әгәр ул шушы сүзләрне әйтсә ди, ул вакытта шушы ачу китәчәк анан ди. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Мин Аллаһ Тәгаләгә сыенам, ләгънәт кылган шайтаннан" дигән инде.
Менә ашу чыккан вакытта Мухаммад пәйгамбер саллаллаху безне өйрәтә: "Аъуду биллахи минеш шайтанир раҗим" дип сүзләр әйтергә. Бер вакыт дәрестә укытканда теге хатын-кызларны инде шушы хадисне әйткәнем, бер хатын-кыз әйтте, шушы сүзне әйттем ди, но ачуым бетмәде ди. Моңар мисал китереп була, бер кайдыр китапта китерелә. Менә мәсәлән, үткән кылыч бар. Үткән кылыч, шушы кылыч белән кешене үтереп була инде. Элекке заманда аның белән сугышка чыкканнар инде. Но шушы кылычның тотучысының көче нинди дәрәҗәдә? Әгәр дә ул бик көчле икән, ул вакытта аның файдасы күп булачак. Әгәр дә кешенең көче әз булса инде, күп генә үткәннәсә аның кылычның файдасы шулай ук булачак инде, әз булачак. Шулай кешенең иманы түбән дәрәҗәдә булса, шушы үткән кылыч аңар тоттырсан, ягъни аъуду биллахи минеш шайтанир раҗимның инде. Ул вакытта аңар тәэсире әз булачак инде. Тәэсире күп булсын өчен кешенең аны иманы көчле булырга тиеш. Аъуду биллахи минеш шайтанир раҗим дип әйттең, всё, синең ачуың бетә. Андары ачылган вакытта гәүдә торышын үзгәртергә кирәк. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Иза гадиба ахадукум ва хува qa'imun falyajlis, fa in dhahaba anhu al-ghadabu wa idha illa falyattajih." Бу хадисне Ахмад Абу Дауд китерә. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр сез ачылган вакытта берәрегез басып торсагыз ди, утырыгыз ди. Яисә ятыгыз ди." Менә беренчесе китерде аъуду биллахи минеш шайтанир раҗим, ә икенчесе ничек ачуны басарга була? Басып торасың икән утыр. Утырып торасың икән ят. Менә ачуны шулайтып әкрен-әкрен басып була икән. Ни өчен? Чөнки басып торучы кеше утырып торучыга яки ятучыга караганда үч алуга якынрак булачак дигән инде. Ягъни басып торган кешенең үч алырга мөмкин кешедән инде. Менә басып тора икән, ул может кул белән сугарга кешене, берәй таяк белән сугарга, пычак белән итәргә. Утырган килеш шушы кеше андай зыян китерә алмый. Яткан килеш андай зыян китерә алмый. Шуның өчен утырга кирәк, яисә ятырга кирәк. Андары тагын безгә киңәш эндәшмәскә кирәк. Иза гадиба ахадукум фалyaskut. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, 3 тапкыр кабатлады. Әгәр дә ачуыз килде икән ди, тик торыгыз ди. Тоже апаларны укытканда бер апа әйтә, теге чыгып киттем ди ул бүлмәдән ди, мин арттан калмый ди, барыр ди, куп җитте ди мине ди. Теге ачу белән инде. То есть ачу чыкты икән, ачу үзенне тик кенә тор, һәм бу бүлмәдән чыгып кит, лучше всего инде. Чыгып китмәсән, син ишетәсең сүзләр, син кызасың, и аннары үзең дә ачу чыгара башлый, ачу чыга үзеннән инде. И үзеңне контрольдә тота алмый башлыйсың. Андары тагын бер киңәш, тахарат алырга кирәк. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Иннал ghadaba jamratun tatawaqadu fi qalbi ibn Adam." Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, дөреслектә ашу ди, Адәм баласының йөрәгендә янучы утлы күмер ул ди. Шушы утлы күмерне су белән сүндерергә куша, тахарат алып инде. Тахарат алып бетмәй икән, гусл ал, кыйнып чык. Иннал ghadaba минаш шайтани ва инна шайтана хулика минан нар ва иннама tudfa'u an-naru bil-ma'i fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda. Ахмад Абу Дауд бу хадисне китерә. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, әгәр дә ди, дөреслектә ашу ди, ул шайтаннан ди. Шайтан ди яратылган ди уттан ди. Һәм утны сүндереп була только су белән генә ди. Шуның өчен ашу чыкса ди, сез тахарат алыгыз ди. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям шулай дип киңәш бирде. Менә бу ашу хупланмый дигән нәрсә. Ашу наоборот начар әйбер. Но кай вакытта ашу хуплана. Кай вакытта ачуланырга кирәк икән. Кайчан? Ул Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ачулану, кайчан дин тыюларын бозганда. Мәсәлән, бер кешене күрәсең, дин тыюларны боза. Хәмер эчәме, наркоман буламы, или синең балаң тәмәке тартамы? Ул вакытта ачуланырга, ул наоборот хуплана. Аны өчен савап була. Син Аллаһ ризалыгы өчен ачуланасың. Син бу начарлыкны тыйыгра маташасың. Бызык эшләр күргәндә, кемдер гыйбадәткә салкын караганда ачуланырга хуплана.
Мөселманга зарар китергәндә ачулану хуплана дигән мактаулы эш булып санала. Һәм кирәкле эш тә санала. Бер сахаба әйткән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям пәрдә артында утырган кызга уялчанрак иде ди. Әмма ул үзенә ошамаган нәрсәне күрсә, без моны ди аның йөзеннән белә идек ди. Бу хадисны Бухари китерә. Ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям ул бик каты ялчан булган, яла торган булган инде. Но берәр инде шариғатны бозалар икән, динне бозалар икән, ул бик каты ачуланган икән. Что ул кызарган, томырлары кабарган аның. Ачуланучы кеше башка берәүнең әйберен ватса, шул әйбер бәясен түләргә тиеш дигән. Менә ачуланучы кеше башка берәүнең әйберен ватса, шул әйбер бәясен түләргә тиеш. Мәсәлән, хатын кызы инде ул теге тәлинкәне ватарга ярата. Мәсәлән, берәр кешенең тәлинкәне ватты икән, ул аны бәясен кайтарырга тиеш. Андыры белә торып, һәм хаксыз кеше үтерсә, ул да тиңе белән җәзалана дигән. Берәр нәрсә ант итсә, аның анты дөрес булачак. Талак әйтсә, ягъни хатынына аерылган булып саналачак.